1 апрель көнне Уфаның хөкүмәт йортында коронавирус инфекциясы шартларында республика халкына социаль ярдәм чараларына багышланган онлайн брифинг үтте. Дәүләт ярдәме турында Башкортстан Республикасы хөкүмәте премьер-министры урынбасары, гаилә, хезмәт һәм халыкны социаль яклау министры Ленара Иванова сөйләде. Ул килеп туган шартларда республика хөкүмәте гражданнарга ярдәм итү очракларының барысында караячак, хәтта гадәти булмаганнарында дип белдерде. Брифинг барышын район хакимиятенең утырышлар залында районның берничә социаль учреждение җитәкчеләре тыңлап утырды. Брифингтан соң районның халыкны эш белән тәэмин итү үзәге начальнигы Лейсан Коровкина Илеш районның эшсез гражданнарына мөрәҗәгать итте. 30 марта официально опубликовано постановление правительства Российской Федерации об установлении на 2020 год минимальной величины пособия по безработице 1500 рублей и максимальной величины пособия по безработице 12 130 рублей. В Центре занятости организована горячая линия для ответов на вопросы граждан о порядке постановки на учет и размерах пособия по безработице. Телефон горячей линии 5 19 35 и 5 14 76.